10 минутлық радиолім тест сеансы вақытында оқушылар космик станцияда тоқлану, космонавтларының күн күріш тұрмышлары, космонавтиканың келешегі турында сөйлешті. Оқушыларының сұрауларына командир Дмитрий Петелин жауап берді. День добрый, Татарстан, да, с вами на связи Международная космическая станция. Космонавт Дмитрий Петелин готов ответить на ваши вопросы. Оқушыларда астрономия фәніне мөхәббәт уятыр өчен эшләдек. Һәм инде шушы чараны оештыруга безгә азнакай шәһәреннән килгән шушы радио элемтәләр белән кызыксынган кешеләр ярдәм итте. Шараны оештыруда Ринат Вәлиев җитәкчелегендәге Азнакай радиостанциясе белгечләре дә катнашты. Алар астрономия фәне белән кызыккан, чарага килгән укучылар саны шактый булуына сөенде. Я занимаюсь видом спорта радиосвязь и последние 5 лет провожу связи с космонавтами. Это у нас будет 12-й сеанс с космонавтами. Радиолім тест сеансы компьютерлар өчен махсус арбитрон программасы аша үтә. Әлеге кушымта ярдәмендә теләгән һәркем халыкара космос станциясенең кайсы вакытта нинди җирлектән үтүен белергә мөмкин. Космонавтлар белән очрашудан укучылар бик канәгать калды. Безнең мәктәптә астрономия дәресен бик яраталар. Без шул мероприятие турында белгәч, без бик сөендек. Һәм дусларыбыз белән бергә сорауларны әзерләндек һәм космонавтларга аларны бирдек. Күп сораулар бирдек. Мин үзем космонавтиканы киләчәктә ни көтә соравын бирдем. Миңа МКСның капитаны Дмитрий Петелин җавап бирде. Астрономия фәне уку программасына 2007-2018 уку елында керде. Укучылар хәзерге заман ачышларына һәм галәмне өйрәнүдә алга киткән технологияларны белүгә аеруча игътибар итә. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.